Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Эфирда Татарстан дулкынында программасы Бөек җиңү көнен бәйрәм итәбез. Шушы җиңүгә өлеш керткән батыр милләттәшләребез турында сөйлибез. Эшлисе эшләребез күп безнең. Һәм шул эшләр арасында иң мөһиме яшь буында ватанпәрвәрлек, үз халкың белән горурлану хисләре тәрбияләү. Менә шул изге максат белән без бүген легендар татар кешесе Рейстаг гөмбәзенә беренче булып җиңү байрагы кадаган каһарман Гази Заһитов турында сөйләргә булдык. Димәк, әйтеп аңлатып бетергесез батырлык турында сүз барачак. Чыннан да, уйлап карагыз. Тарихта тиңе булмаган канлы сугышка синең милләттәшең, синең якташың, синең кардәшең шул рәвешчә нокта куйсын әле. Нинди горурлык, ни кадәр зурлык. Кызганыч, бу турыда бик күпләр белми. Белдертмәскә тырышучылар да җитәрлек булды. Әнә шундый каршылыкларга, киртәләргә карамастан, Гази Заһитовның батырлыгын дөньяга тарату өчен чын мәгънәсендә көрәш алып баручы шәхесләребез булды. Шуларның берсе истабар язучы Шаһинур Мустафин иде. Ул бу хакта күп тапкырлар республика һәм Россия матбугатында язып чыкты. Радио, телевидение аша чыгышлар ясады. Әнә шундый чыгышларның берсен хәзер сезгә кабатлап тыңлатасыбыз килә. Ул 2009 елның 9 май көнендә эфирга чыккан тапшыру. Шаһинур Мустафин белән журналист Нәсим Акмал әңгәмәсе. 1995 елның май айында Казанлылар журналында сез безнең каһарман милләттәшебез Гази Заһитов турында язган булгансыз икән. Менә шул язмагызда алда торган бурычларны да билгеләгән булгансыз икән. Бу инде Гази Заһитовның якты исемен мәңгеләштерү юнәлешендәге бурычлар, зур эшләр. Хәзер инде еллар узгач, менә шушы эшкә беркадәр йомгак ясап, нинди бурычлар үтәлде, әле алда ниндиләр тора дигән бер сорау туа. Кызыклы фикер, чөнки менә еллар үткән саен батырларның кылган гамәлләре рухларыбызга якыная бара. Шул дәрәҗәдә изге, якты, күңелле кешеләр алар, чөнки җиңү хакына үзләренең җаннарын да, каннарын да кызганмаганнар. Һәм шуңа күрә аларның һәркайсы алдында баш иясе килә. Кыскача бер сүз әйтеп үтәм, сискәнерлек сүз. Бик Ватан сугышы елларында 1418 көн һәм төн дәвамында һәр көнне тәүлегенә 21 меңгә якын, дөресрәк әйткәндә 20,869 кешенең гомере өзелгән. Бу үзәк архивтан алып кайткан мәгълүматлар, алар инде язарга рөхсәт бирәләр. Гомумән, Бик Ватан сугышы елларында безнең уйлаганча 27 миллион кеше һәлак булмаган, күбрәк тә һәлак булган. Безнең бәхеткә менә Гази Заһитов исән кала. Газетдин Казыйхан улы Заһитов үзе 21 елның августында туа һәм 53 елның августында һәлак була. 32 ел нибары, уйлап карагыз. Һәм бу авылда шуны кызыклы нәрсә, мен теге бер символик рәвештә әйтәсем килә, 32 күл бар бу авылның. Менә шул күлләр гүяки Газиның яшәгән еллары күк багып тора, күккә багып тора, онытмагызым безне дигән кебек. Кабраны шул туган авыл зиратында яңа куыш, яңа кош дип әйтәләр, яңа кош дип тә куялар. Дөресрәк яңа куыш авылы булган бу. Монда яңа куыш корганнар заманда килеп. Без инде анда булып кайттык 2000 елның октябрь аенда һәм без анда Гази Заһитовка күрсәткән батырлыгы өчен Саидлар Зайгыры таныкламасын тапшырдык. Шундый махсус таныклама эшләнгән иде. Бу таныклама менә булай була. Тариханың Сыр халык депутатлары даими съезды президиум карары нигезендә 97-21 май указы нигезендә аңа Саидлар Зайгырыдан исем бирелә. Факт таңа бирелмәгән булган сугыш елларында шуны элекке дөреслекне яңарту өчен менә ул чакта Саджи Умалатов эшләгән бу чорда инде ул шул дипломны тапшырып кайтты, батырлар дипломы гаиләсенә. Бу нинди батырлык күрсәткән Гази Заһитов, шул турыда әйтеп үтәсем килә беренче булып. Рейстаг түбәсенә беренче булып менә безнең татар егете Гази Заһитов белән тагын 4 иптәше менеп байрак кадыйлар. Бу 1945 елның 30 апрелендә 22 сәгать 30 минутта була. Һәм бу турыда соңгы елларда чыккан китапларда ниһаять дөреслекне тантайында башлады. Егор белән Кантарий түгел һәр хәлдә. Алар да әлгәндә, ләкин Егор белән Кантарийда менә алда китап ята, бик кызыклы китап. Знамя Победы яткан Михаил Егоров, Милетон Кантария. Менә шунда бер битендә булай яза, кызыклы яза. Үзләр язган китап бу. Менә аның укыйм 95-нче битендә шул китапның.
Знамя Победы китабы, Михаил Егоров, Мильтон Кантария, бу чыккан Мәскәүдә. Молодая гвардия шәһәренә 73 елда чыккан Мәскәүдә. Ул менә яза Егоров булып яза. Группа добровольцев во главе с капитаном Маковым в составе старших сержантов Загитова, Лисименко, сержанта Минина сумела прорваться на крышу и там укрепила свой флаг. Первым. Егоров белән Кантариевны үзләре әйтеп язалар. Үзләре әйтеп калдыралар. Аларның зур батырлыгы бу. Аларга шуша дөреслекне испайткалган, аларга героизм биргә чын мәгънәсендә лаек. Шул сүзне әйткән өчен дөреслекне хакына. Алар курыкмаганнар, безгә героизм бирсәләр дә, алар күптән лаек дип әйтә язалар шул китапта менә. Знамя Победы китабы, менә җинаккан китап. Михаил Егоров, Мильтон Кантария, Знамя Победы. Менә минем кулымда тора, йөрәк хәтле китап ул, йөрәктән бераз зуррак. Һәм икенчесе менә кызыклы. Гази Захитов, ул гаҗәп тинак кеше булган. Үзе турында сөйләп бирергә яратмам бер кашанда. Ул авылдашлар әйткәч, менә миндә каладым байракта көлгәннәр генә баштарак. Ләкин соңан дөресек үзе үлгәннән соң кайткач шаккаталар. Тыйнак кеше, һәм тыйнак батырлык дип әйтәс килми моны. Тыйнак кешенең менә шундый зур батырлыгы күңелләрне сискәндерә, тетрәтә. Һәм ниһаять менә безнең тагын алдыбызда бер китап ята. Башкортстаннан алып кайттым мин аны. Нәкъ шул Башкортстанга барган вакытта алган китапны инде. Уфа китап нәшрияты 2000 елда чыкты ул. И вспыхнул стяг над Рейхстагом дип атала. Ибраһим Абдуллиннан күренекле язучыбыз менә шунда бөтен булган хәлләрне яза. Истабар язучы. Истабар язучы ул. Аларда менә безнең тагын бүтән история язучылар бар. Ләкин Ибраһим Абдуллин алар якташлары буларак та бик матурлап менә Гази Захитов турында барсында белгәнчә язган. Минем кулымда тагын менә бер кызыклы язма бар. Шул Гази Захитов музее, аның ул яшәгән йортта хәзерге вакытта музей. Кызыклардан бер абзый яшәгәндә, Галимҗан Бикбулов дигән абзый. Ул Кызылтауда Гази Захитовка башланган тулы бер саны биреп җибәрде безгә. Ул шундый идегән язмасы. Ул шундый иде. Рейхстагка беренче булып җиңү байрак кадаган батыр якташыбыз Гази Захитов турында истәлекләр язылалар. Бик кызыклы мәгълүматлар тупланылды соң вакытларда Гази Захитов турында. Аның үлмәс батырлыгы менә Мәскәүдә чыккан яңа китап чыкты. Октябрь, Рейхстаг. Николай Ямской дигән кеше язган моны. Мәскәү китап нәшриятына чыкты бу. Алма пресс 2006 ел. Һәм шунда Гази Захитовның беренче булып байрак алу турында бик тәфсилләп язылган. Ничек булган вакыйгалар, ничек аның йөрәк янына пуля үтә, пулялар ядрә. Шунысы кызыклы. Гази Захитов менә Рейхстагка байрак алганда сөйгәненең кул яулыгы белән бәйле байракның сабын бирелешен. Гомер буе кесәсен йөрткән. Ләкин бу кул яулыкта җиңү байрак үзе җилфердәгән шунда бер уңайдан. Бу кызыклы нәрсә тәңгәллек. Әле ул турда күләмле әсәр дә язар исәбем бар. Чөнки ул байрак нәрсәсендә сөйгән ярга тугрылык, байрак илгә тугрылык билгесе, ул сөйгән ярга тугрылык. Сөйгән ярга кавышалар кайткачлар. Гаҗәп дәрәҗәдә кызык нәрсә бу. Әле ул турда матбугатта бик әйтелмәде. Һәм менә бу кызык нәрсә тетрәндерде ул. Кызган өчен бөтен туганнар исән сау түгел. Ләкин Газиның истәрен яклап саклыйлар. Аның исемендә урам бар анда махсус Мишка районында ул менә махсус анда. Безнең белән бергә килде. Ул чакта СССР Консул депутаты булган Митхат Идиятов Шайдуллин. Ул Сугыш һәм хезмәт ветераннан бөтен союз оешмасы җитәкчеләреннән берсе булган кеше заманында. Шайдуллин Митхат Идиятович минем әтиемнең яшьтәше 25 елгы. Һәм әтием дигәнне искә чакта куйм әле. Әтием Бөек Ватан сугышы елларында Александр Матросов, Дресер Шагырҗан Мөхәммәтҗан бергә сугышкан кеше битне бергәләп. Һәм исән калган 438 кеше булар, шулар арасыннан исән кала бары тик 9 ау. Менә шул 9-ларның берсе әтиебез. Һәм әтиебез барып җитмәгән Берлинга хәтле. Шуннан соң уйладым да мин Гази Захитовның каберенә баргач, туган яктан барган әтием кабереннән туфрак шулай ук махсус салдырга дип инде. Бу 2000 елның октябрь айы. Туфрак алдым, төйнәп кулъяулыкка, махсус кулъяулыкка төйнәдем. Кызлар чиккән кулъяулыкка төйнәп бардым, махсус символик рәвештә. Гази Захитовның кулъяулыгын искә төшереп, әле. Шуннан соң алып барып анда каберенә сиптем. Әйтәм менә әти барып җитәлмәде Берлиннән алырга. Ул Псковта Великий Лука тирәсендә хәлак булган дип исәпләнә. Факта исән кала. 8 ай госпитальдә ятып, күзсез сөйләшәлмичә ята, теле юк менә шундый кеше. Һәм алдым Гази Захитовның кабереннән туфрак, әтиемне каберенә алып кайтып сиптем. Туганнар сәлам әйтәм, ике Башкортстан, Татарстан туфрагы. Ике батырның җәсәтләре җирләнгән урын Татарстан әйтәм. Димәк, каһарман милләттәшебез Гази Захитовның якты исемен мәңгеләштерү юнәлешендә матур гына эшләр алып барыла икән. Менә әйттегез бит әле. Бер урамга исеме кушылган шул авылда, район үзәгендә. Инде Советлар Союзы герое дигән исеме бар, һәм башкалар аның турында менә китаплар чыккан. Хәтта Мәскәүнең үзендә инде Мәскәү тарихчылар тарафыннан хактан да менә шушы татар егетенең беренче булып Рейхстаг гөмбәзенә байрак калаганын икрар итеп язылган китаплар чыккан име. Ләкин җавапсыз калган сораулар бар. Ни өчен рәсми рәвештә һаман да бу танылмый? Ни өчен һаман да менә иң беренче булып байрак илүчеләр Егоров һәм Кантарий дип баралар?
авыл урамына исем кушылган име. Бит бер уйлап караган чагында бу бит зур-зур шәһәрләрнең урамнарының исеме булырга тиешле бер исем. Тарихи исем. Менә шул күзлектән караган чагында барбыр да бу каһарманга, бу батырга караш әле башка икәнлеге күренеп тора. Сорау җавапсыз кала. Без инде шушы бушлыкны тутыру өчен, актаплар калмасын өчен 2000 елны китап чыгарды, Батырлар китабы. Зур 400 бит китап ул. Ни өчен шуны башладык моны? Онытылмаска тиеш дип әйтте бит инде бер кемдә бер нәрсәдән тора тиеш түгел. Бу инде кырыс сүз була тиеш түгел. Бу китап ничек чыгарылды? Моны кертмәскә мөмкиннәр иде китапка. Герой түгел бу дип. Без махсус әйттек, без моңа, чөнки бу кешегә маршал Чуковлар яклап чыкканы, махсус язып чыктылар, шундый герой каһарман бу. Хаман сүзләр килә, һәм тагын икенче ягы бар. Ул герой исеме алган булса да, официальный бит әле ул Россия күләмендә танылган герой түгел, шуның белән теге официальный танылган. Сад Жумалатов биргән Сыр халык депутатлар домен съезд указ нигезендә, президент указ нигезендә бирелсә бу Советлы герой исеме. Әле Россия күләмендә танылу кирәк. Шуны сорап язлар күпме кеше шуннан соң әле бу указдан соң да. Күпме хат китте Мәскәүгә, президент аппаратына һәр хәлдә. Бу бик җитди мәсьәлә. Бәлки менә уңай җавап табылыр ниһаять. Дөресен тантана итәрбез дип әйтәсем килә инде. Гайзахитовның менә әле Башкортстанда исемдә йөртүче урамнар бар, Уфа. Шәһәрне бездә дә булыр дип уйлыйм һәр хәлдә. Безнең халкыбызның затлы бер улы, зур хәрефле каһарманнарның берсе. Татарстан башкаласында да аның исемендәге бер урам булырга тиеш уйлыйм. Менә бу йөрәкне тетрәткән, әрнеткән сорау булса бик яхшы булыр иде, ачылса. Теге онытылган нәрсәләр шуннан да әле әрнетеп тора йөрәкне. Гайзахитовның тулысынча без әле авыз тутырып аның хәтта официаль рәвештә рәслаган булса, герой дип әйтергә бераз геройлыгын раслаучы тагын президент указы кирәк. Ул зур нәрсә булыр иде. Президент указы булганда инде икенче статусы була һәр хәлдә. Каһарман рәтендә була. Менә шуңа күрә бик борчый күңелне югалырга тиеш түгел иде мондый кешеләребез, шәхесләребез. Менә әйткәнемчә инде бу университет эшләре әле бик күп, әле уйландыра торган нәрсә күбәя бара һәм ни кызганыч, ветераннар да бик сирәгә бара. Белүчеләр дә онытыла бара. Үткәнен белгән халкына киләчәге бар дип кайтмаганнар. Һәм соңгысы тагын менә Суворовның сүзе хәтергә килә. Соңгы солдат күмүнчә торып, сугыш бетмәгән исәпләнә. Хәтер барында без хәтерләргә тиеш. Һәр каһарманны онымызга тиешбез аны. Менә мин әйткәнем бар инде, менә бу кояш нурларда юккана түгел, аларның батырларның җаннары, рухлары үтәләр. Алар нурга үлгәннәр. Алар изге җаннар. Тәрәзәмезгә кояш карый. Сез безнең батырларыбыз әйтә. Унутмадык дип әйтәс килә. Булдырганча эшләргә кирәк. Җиңсезләнүләргә. Көнне-төне ялны белмичә. Менә шуны ният күңелдә. Сез Истабар язучы Шаһинур Мустафин белән 2009 елның 9 маенда җиңү көнендә булган әңгәмәне тыңладыгыз. Татарстан радиосы фондында сакланучы язма.